Сабан туйын кулга башына бәйләнгән сөлгенән таныр күбебез. Сөлге татар халкының әләме дәрәҗәсенә күтәрелгән символы ул. Игътибар итсәк, кеше гомренең иң матур мизгелләре сөлге белән бәйләнгән икән бит. Кызына бәхетле гаилә тормышы теләгән һәр әнинең, һәр уңган кызның бирнә сандыгында булган шикелле сөлге. Яшь килен авылга төшү белән сабан туена билгеле шиккән сөлге бүләк иткән. Бу бер бик матур йола булган. Әмма нишләптер соңгы вакытта безнең якларда бу йола онытылыбрак киткән. Кайбер җирләрдә бүгенге көнгә кадәр бу йола яши, хәтта сабан туйга бүләк җыючылар яшь киленнән бу бүләкне сорап алалар. Татар хатын кызының уңганлыгын, осталыгын, гаилә кыйммәтләрен үзләштерү дәрәҗәсендә күрсәтә сөлгеләр. Аллы-гөлле бизәкләр татарлар яшәгән йортларга ям биреп күңелне күтәргән. Сөлгене бүләк итеп биргәч, аның сул ягын тикшерә торган булганнар. Киленнең уңганлыгын, булганлыгын шушы сул ягына карап әйткәннәр. Чөнки бүтән чәчәкләр дә тигез булырга тиеш. Сөлгене хәзер күпләребез шкаф турына, сандыкларга алып куйганбыз. Йортта тастымал кулланабыз. Өйне бизәү өчен дә ул кирәк түгел кебек. Чөнки заманча йортларда яшибез. Сөлгегә салынган мәгънә дә әкренләп юкка чыгып бара кебек. Шулай да гореф-гадәтләребез, йолалар саклангандай, сөлге аларда һәрчак кулланылачак әле. Сөлге чигәргә хәзер дә өйрәнә яшь кызларыбыз. 8 класска кадәр безнең гимназиябездә оста куллар түгәрәге оештырылды. Әлеге түгәрәкнең җитәкчесе Роза Нәгимовна булды. Әлеге түгәрәктә без төрле картиналар шигергә, мендәр тышлары шиктек, һәм шулай ук калфаклар да ясарга өйрәндек. Безгә кызыгып, хәтта малайлар да безнең белән берлектә калфаклар ясадылар. Әлеге башымдагы калфагымны да Роза Нәгимовна эшләргә өйрәтте. Әбимнең туйга шиккән нәкъ менә шушындый сөлгесе саклана. Аңа инде 200 елга вакыт үткән. Әбием үзе дә 100 яшькә җитеп үлде. Ул 16 яшьтән кияүгә чыккан вакытында шул сөлгене бүләк итеп алып килгән булган. Мондый кызларыбыз, мондый осталарыбыз булганда, көнкүрешебезгә кабатламас милли төсмерләр бирүче, кемлегебезне, тамырларыбызны искә төшереп, түрдә эленеп торучы татар сөлгеләре дә булыр дигән ышаныч бар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.